Барча галимнәрне юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безнең өчен иң кадерле, иң сөекле булган Аллаһының илчесенә, пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Аллаһының әмерләрен тиешенчә үтәгез, харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз, Аллаһыга тақва булыгыз һәм үзегезнең исламыгызны, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Аллаһ Тәгаләнең Шагыйрьләр сүрәсендә 88-89 аятында шундый мөрәҗәгате бар. Раббыбыз Аллаһ әйтә: "Яума ла янфау малу ва ла банун." Кыямәт көнендә бәндәләр Аллаһ хузурына кайткач, ул көнне аларга дөньялыкта җыйган, дөньялыкта күпме көчен куеп туплаган мал-мөлкәтләре, байлыклары ярдәм итмәсти. Вәлә банун һәм үстергән уллары да, балалары да ярдәм итмәсти. Адәм баласы бу дөньяда балам дип чаба. Шушы балаларын үстерәм ди. Шушы балалары сәбәпле күпме кеше зулымлыкка керә, кеше хакына керә, харамга керә. Күпме кеше әйдә намаз укы дигәч, минем бит балаларымны аякка бастырасым бар. Минем бит аларны кешитәсем бар дигән сылтаулар белән, акланулар белән ул шушы балаларын хәтта үзенең диннән ярагаюына, гыйбадәттән ярагаюына сәбәп итә. Шулай ук шушы балаларым дип ул мал-мөлкәт җыя, акча җыя, фатирлар, иләр, атлар, башкалар. Ләкин Аллаһ хузурына кайткач, ул көнне синең акчаң да, мал-мөлкәтең дә һәм синең үстергән балаларың да сиңа ярдәм итә алмаслар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ла янфау малу ва ла банун. Ул көнне сезгә мал-мөлкәтегез дә, балаларыгыз да файда итмәс ди. Илля ман аталлаха биқалбин салим ди. Ләкин Аллаһка сәламәт йөрәк, сәламәт күңел белән килүче бәндәгә генә файда булыр ди. Аллаһыга сәламәт йөрәк белән кайтырга кирәк. Синең калбың сәламәт булырга тиеш. Рухи авырулардан, булсынмы ул мунафиклык, булсынмы ул мөшриклек, булсынмы ул күфрлек, булсынмы ул рия афаты, булсынмы ул тәкәбберлек, булсынмы ул хисетлек, көнчелек, гыҗиплек һәм башкалар. Кадерле кардәшләрем, Аллаһының дошманы Иблис һәр вакыт эштә, аның өчен ял юк. Хәтта кешелек 8-9 көн буе яңа елда ял итеп ятса да, без күрәбез, шайтан ял итми. Ул көне-төне эшли. Чөнки аның вакыты әз. Кыямәткә кадәр генә аңа вакыт бирелде. Әле аңа безгә бирелгән кебек 50-60 ел гына бирелсә нәрсә булыр иде микән? Шуңа күрә аның вакыты әз. Аңа тизрәк кешеләрне адаштырырга кирәк. Тизрәк аларны җәннәткә түгел, аларны җәһәннәмгә озатырга кирәк. Шуңа күрә Аллаһның дошманы Иблис һәр вакыт сине нинди генә юл белән булса да Раббыңа гыйбадәт кылудан, Раббыңны зикр итеп, искә алып яшәүдән, җәннәт юлыннан ерагайтырга тырыша. Булсынмы ул ширк, булсынмы ул күфрлек,
һәм башка төр гынахларга, җинаятләргә чакыра, кешене мәңгелек хәсрәтле итмәкче була. Әлбәттә, шайтанның кешеләрне аздыруда ысуллары күп. Ул һәркемне өйрәнә. Бер кешегә бер юл белән килсә, икенчегә икенче юлны эзли. Һәркемнең булган якларын, зәгыйф якларын өйрәнә. Кемнеңдер монда тимер ишек икән, кирип булмаса, ул анда сугылып, бәрелеп йөрмей, икенче ишеген эзли, чөнки һәркемнең бу ягы ишеге тимер булса, теге ягы зәгыйф була. Шулай итеп һәркемгә эзли ишекләр, ничек итеп аңа үтеп кирергә. Һәм шайтан аның индивидуальный подход. Һәркемгә ул кешенең булган, булмаган, зәгыйф, көчле якларына карап килә. Шайтан бер кешеләрне, берәүләрне изге гамәлдән туктата. Укыма намазыңны ди. Барма ул хаҗыңа ди. Бирмә ул закатыңны ди. Үзеңә дә расходларың күп ди. Балаларың бар, тегесе бар ди. Кылма ул гамәлеңне ди. Һәм шулай итеп күпме кешеләрне гамәлне кылудан, изгелек кылудан туктата. Икенче кешеләрнең изгелек кылуларын күреп, аларны туктатмый. Ләкин ничек тә булса, шушы изге гамәлләрен юкка чыгарырга дип тырыша. Юкка чыгару өстендә эшли. Нәтиҗәдә кеше тырышып гамәлен кыла, изгелек эшләнә, садакасын бирде бит. Шайтан бирмә дип әйтсә дә, бисмилласын әйтеп, чыгарып садакасын бирде. Закатын түләде, чыгарды. Намазын укыды барыбер. Хаҗын барыбер кылды. Мәчетен шайтан салма дисә дә, салды, өлешен кертте. Ләкин шайтан аны изге гамәлдән туктата алмаса да, бүтән көчен куйды, шушы гамәле кылынса да юкка чыгарга. Гамәл кылынды. Ләкин кыямәт көнендә нишләптер адәм баласы Аллаһ каршына килеп баскач, гадил үлчәүләрне чыгарып куйгач, изгелекләр тәлинкәсендә аның ул кылган бер гамәле дә күренмәде. Каялар киткән? Кая аның биргән садакасы? Кая аның кылган хаҗы? Кая аның төннәр буе йокламыйча укыган тәһаҗүд намазлары? Кая аның монда кылган яхшылыгы? Кая тегендә? Берсе дә юк. Шайтан аны алдады. Гамәлен кылды, ләкин гамәле аның күз алдында, бәлки якын тирәнең күз алдында изгелек булып күрелсә дә, Аллаһ каршында ул изгелек булмады. Кыямәттә изгелек, кайсысы изгелек, кайсысы явызлык, аны кем хәл итә? Аны Аллаһ хәл итә. Шуңа күрә ул изгелекләрен үлчәүдә күрмәде. Ни өчен ул изгелек булмады? Ни өчен Аллаһ аны кабул итмәде? Аллаһ Тәгаләнең илчесе безгә әйтте: "Инналлаһа таййибун ва ла яқбалу илля таййиба." Аллаһ яхшы ди, һәм яхшылыктан башканы кабул итмәй ди. Әгәр дә Аллаһ кемнеңдер дөньялыкта тырышып кылган гамәлен дә кабул итмәгән икән, һәм ул аны үлчәүдә тапмаган, буш хәлдә калган икән, димәк, ул белсен, Аллаһ яхшылыкны гына кабул итә, димәк аның яхшылыгы яхшылык булмаган. Ул гамәл Аллаһның ризалыгын өмет итеп эшләнмәгән. Ул гамәл ихластан булмаган, бәлки башка затлар күрсеннәр. Сине күреп хөрмәт итсеннәр, мактасыннар, зурласыннар, синең хакта телевидениедан репортаж ясасыннар, синең хакта газетага язсыннар, интернетка синең турында таратсыннар, кешеләр бер-берсенә сыкланып сине сөйләсеннәр, һәм башкалар. Менә шулай итеп җәмәгать рия афаты кергән. Рия. Ихласлык килгән рия. Һәм кеше ул гамәлен җиң сызганып тотынса да гамәленә, кылса да, авырлыгын күрсә дә, нияте дөрес булмаган. Ул аны Аллаһ күрсен, Аллаһ разый булсын дип түгел,
бәлки башкалар күрсеннәр, ишетсеннәр, белсеннәр, зурласыннар, сөйләсеннәр, язсыннар дип рия афаты белән эшләгән. Әйе җәмәгать, рия. Урысча әйткәндә показуха. Бүген бик күп кылына торган гамәлләрнең башында ята. Кызганыч җәмәгать. Бүген бик күп яхшы булган, асылда хәерле булган эшләрдә кыямәт көнендә күрелмәячәк алар. Чөнки күбесе рия белән эшләнә. Рия кешеләрнең йөрәкләренә кирип, йөрәкне агулый торган куркыныч авыру булып тора. Аның афаты шунда ки, беренчедән рия ул сизелми. Менә син бер гамәлеңне кылам дип шайтан сине кытыртса, кылмый калсаң, күңелең төшә. Син аны күрәсең. Юк, мин җиңә алмадым шайтанымны, булдыра алмадым дип үзеңне шелтәлисең. Рия күренми. Ул сизелмичә керә. Кеше сизми дә кала, шатлана, куана. Менә бит мин нинди яхшылык кылдым ди. Өйдә хатыным да молодец дип әйтте, күптән мактаганы юк иде. Әйе, күршеләр дә каралы ди, ничек кичкечә сине күрсәттеләр ди. Шатлана, изгелек кылынды. Сизми дә калды, теге авыру кирип нишләде? Бөтен нәрсәне заразил. Инфекция кирде, агулады. Беренчедән, икенчедән, җәмәгать, кешенең кылган гамәле юкка чыга. Ул кылынды, әмма фәрештә ул гамәлне савап дип, әҗр дип язып куймады. Көннәрдән бер көнне Имам Ахмад үзенең хәдисләр җыентыгында китерә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламнан кешеләр килеп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям кешеләргә сорау бирә. Сезнең өчен ди, хәтта Дәҗҗал фитнәсеннән дә ныграк, күбрәк нәрсәдән курыкканымны әйтимме ди. Уйлап карагыз. Дәҗҗал фитнәсе. Җир өстенә килгән иң беренче пәйгамбәрдән башлап, соңгы пәйгамбәр, сөекле пәйгамбәребезгә кадәр бөтен пәйгамбәр үзенең халкын кисәтте. Дәҗҗал дигән зат киләчәк. Кешеләрне үзенә гыйбадәткә чакырачак, сак булыгыз, дуга кылыгыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям намаз сайын дуга кылырга өйрәтте. Нинди зур фитнә. Күрсәгез, барыгыз, димәде, кашыгыз диде, китегез аннан диде. Бик күп кешеләр адашачак диде. Ләкин бу хадистә нәрсә диде? Дәҗҗалдан да күбрәк нәрсә өчен курыкканымны сезгә әйтимме диде. Шуннан соң сахабалар, әлбәттә әйт, эй Аллаһның илчесе диделәр. Сөекле пәйгамбәрбез әйтте, ул яшерен ширк диде. Скрытое многобожие диде. Яшерен ул күренми. Ул кемнеңдер барып путка табынуы түгел. Ул кемнеңдер барып ниндидер иләһләрне, батыл иләһләрне хак дип әйтүе түгел. Юк, ул яшерен ширк. Ләкин ул ширк кеше намазга баса ди, һәм аңа Аллаһ ризалыгы өчен намазга баса Аллаһ өчен, һәм аңа кешеләр карап торганын белеп, намазын бизи башлый ди. Зиннәтлей башлый, начинает украшать свой намаз ди, молитву ди. Шуңа күрә кеше баскан иде Аллаһ ризалыгы өчен килеп, Аллаһу акбар дип тәкбирләрен әйтте. Менә бит кем бер килеп кирде дә карап тора моңа. Кашларын җыерды, башларын аска иде. Мискеннәнде, каралы ди, менә нинди ихласлы кеше ди, кара гел намаз укый дип, башкалар нишләделәр? Аны шундый хәерле, шундый яхшы дип уйлады, ләкин ышкынды савап. Аллаһ ризалыгы өчен тотынган иде. Рия кирде дә нишләде? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям намазга басты ди, һәм намазын зиннәтләде ди, матурлады ди. Алай укымас иде. Әгәр дә карап тормаган булсалар. Шуңа күрә намазын зиннәтләде. Яшерен ширк. Рия диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Рия җәмәгать ихласлыкның киресе. Рия показуха ул искренность, чисталык, калбыңның бер Аллаһ өчен чиста булуының киресе, ихласлыкның киресе. Әгәр ихласлык кешенең бер гамәлен фақат бер Аллаһ өчен генә кылу булса, кеше ниндидер гамәлен кыла, максат бер. Цель одна, задача одна. Довольство Аллаһ. Аллаһ миннән разый булсын. Аллаһ күрсә җитә. Рия җәмәгать изгелекне башкалар күрсеннәр. Сине зурласыннар, сине мактасыннар дип кылуың. Хафиз Ибн Хаҗар әйтә, рия ул гыйбадәтне кешеләр күрсеннәр һәм аны мактасыннар дип
махсус күрсәтеп эшләү ди. Син гыйбадәтеңне күрсәтәсең, белдертәсең. Ни өчен? Сине зурласыннар, сине мактасыннар өчен диде. Азиз кардәшләрем, үз нәфесебезгә хисап кылыйк. Әгәр кешеләр каршында изге гамәлгә ашкынып торсаң, менә син дусларың белән, гаиләң белән, хатын балаларың белән, менә син башка кешеләр каршында ниндидер изгелек килеп чыкса, син тизрәк нишлисең? Синең бу изгелекне кыласың килә. Һәм син уйлыйсың үзеңне шунда ихлас дип. Ләкин кара, ялгызың булганда да син бу изгелеккә омтыласыңмы? Әгәр дә бер кеше башкалар күз алдында изгелеккә ашкына омтыла икән, ләкин ялгызың калганда сүлпәнәя, ялкын сүнә икән, димәк синең йөрәгеңдә авыру, рия афаты утыра. Али ибн Абу Талиб радияллаху анху әйткән, риячыларның галәмәтләре эш дигән, эш признаклары бар дигән, риячыларның. Риячыларның галәмәтләре эш. Бер ялгызы булганда ялкаулана, кешеләр каршында тырыш була ди. Димәк син Аллаһ өчен түгел. Чөнки бер ялгызың булганда да син тырыш булыр идең, әгәр дә гамәлеңне Аллаһ өчен эшләсәң. Син бит бер ялгызы кала алмыйсың, Аллаһ синең белән, ул сине күрә. Ләкин бер ялгызы булганда ялкау син, ә кешеләр янында нәрсә тырыш. Димәк, бу галәмәт булып тора. Рияның. Аны мактап торганда изгелеген күбрәк кыла. О, машалла, кардәш, брат, җазакаллаһ хайр. Машалла, син инде кеше. Әтисе Аллаһның рәхмәте яусын, әни мактый. Балалар әти Аллаһның рәхмәте яусын. Нишли? Кешеләр мактап торганда изгелеген күбрәк кыла. Әгәр бер изгелеге өчен аны мактамасалар, яки киресенчә кимсетсәләр, ул гамәлен киметә яки туктата ди. Шуңа күрә мактасалар күбрәк эшли, мактамасалар, әлегел хурлап та җибәрсәләр, тизрәк ул гамәленнән китә, кача. Менә бу риячыларның галәмәтләре диде Али радияллаху анху. Ихлас мөселманның, кардәшләрем, максаты Аллаһның ризалыгына ирешү булса, риячының уенда ничек тә булса кешеләр каршында үзенең изгелекләре белән масаюдыр. Кемгә Аллаһ нәрсә бирсә, шуның белән ул мактана. Кемдер үзенең гыйлеме белән мактана. Әйе, ул Коръәнне белә, ул хадисләр белә, ул бик күп гыйлемнәр алган. Хәтта галимнәргә дә шайтан рия белән керә. Ул үзенең гыйлеме белән олыгая, тәкәбберләнә, масая башлый. Кемдер үзенең Аллаһ биргән физик тән көче белән, кемдер байлыгы, кемдер кылган изгелекләре белән башкалар каршында зур күренмәкче була. Ләкин буларның барысы да Аллаһның безгә биргән нигъмәтләре. Галимнең дә гыйлеме булмас иде, Аллаһ бирмәгән булса. Байда садакасын бирмәс иде, Аллаһ аңа мөмкинлек бирмәсә. Хәтта кемдер әйтә, мин тырыш бит ди, шуңа күрә байдым ди. Тырышлыгың буны Аллаһ бирмәсә, миш башында ятыр идең, ялкауланып бер нәрсә эшләмәс идең. Син тырыш, чөнки Аллаһ сиңа тырышлык биргән. Шуңа күрә һәр нигъмәт Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ теләгәненә бирә, теләгәненнән тартып ала. Шунысы гаҗәеп җәмәгать. Әгәр дә сөекле пәйгамбәребезнең сахабаларының тормышларын өйрәнсәң, безнең тормышыбыз белән чагыштырганда бик күп аермалар табасың. Кызганыч. Һәм менә шул аермаларның берсе, бүген без бер явызлык кылсак, бер гынах кылсак, без ялабыз. Инде иманыбыз бар икән. Имансызлар аңа да ялмыйлар. Иманыбыз, уятыбыз бар икән, без кимчелегебездән ялабыз. Менә бер кемдә бит килеп, эй, кардәшләр, мин бүген иртәнге намазны йоклап калдым әле рәхәтләнеп. Бер кем дә алай сөйләмәй бит. Эй, кардәшләр, мин бүген хатынның хакын кимсеттем әле дип. Бер кем дә әйтми. Кеше малына кирдем әле дими. Без мактанабыз, яхшылыкларыбыз белән начарлыкларыбызны яшерәбез. Ә сахабалар, алар җәмәгать яхшылыкларын күрсәтергә оялганнар. Менә без ничек явызлыгыбызны күрсәтергә оялсак, гынахларыбызны сөйләргә оялсак, алар оялганнар, Аллаһ өчен генә кылган эшне башкалар күрер дип. Алар изгелекләрен сөйләргә ояла торган булганнар. Менә шулай итеп җәмәгать безнең белән алар арасында бик зур аерма бар. Һәм менә монда
Имам Муслимнің хадислар жиынтығында сүйікли пейғамбарыбызның бір хадисін кетіресім келе. Қиямет күнінде ең бірінші хүкім етілешек жаханнам уты, бірінші утын болып түшешек пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 3 кіші болыр дейді. Мына не үшін мен бұл хадисті кетірем, чөнки мұнда 3 кіші де ең изгі ішлерін ішлегеннер, алар аны ішлегеннер. Алар тырышлыкларын қойғаннар, алар үзләренең кишләрен, вакытларын, гомерләрен шуңа сарыф иткәннәр, ләкин ахыр чиктә бер нәрсәсез калганнар һәм газапка киткәннәр. Иң беренче җәһәннәм утын кабызып җибәрергә 3 кеше. Шуларның беренчесе шаһид диде. Шаһид. Ул үзенең кесәсендәге акчасын түгел, ул үзенең гомерен биргән. Коралын тоткан, динен, ватанын, гаиләсен чыгып сакларга чыккан һәм шаһид киткән. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, аны алып килерләр Аллаһ каршына ди, һәм Аллаһ аңа биргән нигъмәтләрен санар ди. Мин сиңа шуны бирдемме, шуны бирдемме, шуны бирдемме? Бирдең, Раббым, бирдең, Раббым, бирдең. Ничек син миңа рәхмәт әйттең? Иң беренче Аллаһ үзе биргәнне сорый. Аннан соң бездән сорый, без нәрсә бирдек? Ничек рәхмәт әйттең? Шунда әйтер, я Раббым, Аллаһ юлына чыктым. Корал тотып чыктым, шаһид киттем. Синең ризалыгың өчен гомеремне бирдем ди. Шуннан соң Аллаһ субханаху ва хак тагала нәрсә ди? Син алдыйсың ди. Син алдыйсың ди. Фәрештәләр дә әйтәләр, әйе, ул алдый ди. Син минем ризалыгым өчен түгел, сине кешеләр батыр дип әйтсеннәр. Сине кешеләр каһарман, герой дип әйтсеннәр өчен чыктың ди. Һәм соңыннан аңа әмер бирелер, һәм фәрештәләр аны аягыннан тотып, йөз түбән җәһәннәмгә атырлар ди. Шуннан соң гомер буе Коръән укып, Аллаһының китабын өйрәнгән, гыйлем алган һәм башкаларга гыйлемен тараткан галимне китерерләр. Аллаһ аңа дөньяда биргән нигъмәтләрен исенә төшерер дә, соңыннан ул аларны таныгач әйтер, син миңа ничек шөкер иттең шушы нигъмәтләр өчен? Ул әйтер, и Раббым, мин синең китабыңны өйрәндем, зур гыйлемнәр алдым, гомер буе шушы гыйлемнәрне синең ризалыгың өчен тараттым ди. Аллаһ нәрсә ди? Син алдыйсың ди. Ничек инде? Син алдыйсың ди. Син минем ризалыгым өчен түгел, нигъмәтләремә шөкер итеп түгел, сине бу кара нинди галим, субханалла нинди гыйлемле хәзрәт бу, машалла нинди гыйлемле абыстай бу дип, сине зурласыннар, сине хөрмәтләсеннәр дип, рия белән эшләдең ди, фәрештәләр дә шуны расларлар һәм аны йөз түбән утка атырлар. Өченче булып, гомер буе байлыгыннан мохтаҗларга өлеш чыгарган бай кешене китерерләр. Аллаһ аңа нигъмәтләрен сөйләр, ул таныр, ничек шөкер иттең дип сорар. Шуннан соң ул әйтер, я Раббым, менә син биргән байлыкларны үзең күрдең, тараттым. Мәчет салдым, мәдрәсә салдым, тегеңә ярдәм иттем, моңа бирдем, закатымны бирдем. Гомер буе тараткан бит, эшләгән бит, тырышкан бит, каяндыр тапкан бит ул аны маңгай тире белән. Һавадан төшмәгәндер аңа да алтын көмешләр, шулай бит, чөнки алтынны да көмешне дә астан казып алырга кирәк. Тырышкан бит, ләкин нәрсә? Аллаһ Тәгалә әйтә, син алдыйсың ди. Син алдыйсың ди. Ни өчен? Чөнки син кара нинди юмар, кара нинди благотворитель, кара нинди меценат, кара нинди альтруист башкасы, шушылар өчен син, ягъни сине зурласыннар, мактасыннар өчен эшләдең, фәрештәләр раслыйлар һәм аны да утка аталар. Шуңа күрә җәмәгать изгелек кылу җиңел эш түгел. Кемдер изгелеге өчен күпме кешен, саулыгын, акчасын, вакытын, хәтта гомерен сарыф итә. Ә шайтан нишләй? Шайтан көтеп тора. Яра ди. Һәм каядыр бер перекрестыкта шайтан табличканы гына борып җибәрә, һәм кеше адашып кырып китә дә, бөтен кылган, бөтен тырышлык, бөтен түккән мал, бөтен түккән тир, бөтен алган гыйлем, бөтен нәрсә юкка чыга. Шуңа күрә җәмәгать нәрсәгә генә тотынсак та, иң беренче нияттән башлыйк. Иң беренче калбыбызны дөрестлек, бу гамәлеңне кем өчен кыласың? Нәрсә өчен кыласың дигән сорауны һәр даим биреп, гамәлләребезне саклыйк җәмәгать. Саклыйк җәмәгать. Малларыбыз, халал малларыбызга ялган мал кирмәсен. Шуның кебек гамәлләребезгә рия кирип, ул гамәлләребез юкка чыкмасын. Менә җәмәгать, бүген без шундый дөньяда яшибез. Бүген без хакыйкый дөньядан виртуаль дөньяга күчеп барабыз. Онлайн режимга күчеп барабыз без. Әгәр дә 30, 40, 50 ел элек әйтсәләр, ничәдер елдан соң сез акыллы кешеләр, фәлән институт бетергән, яше дә, карты да, бөтенесе дә бер кичкенә генә бер тартмага карап утырачаксыз. Көненә 4, 5, 6, 7 сәгать буе. Дисәләр, без ышанмас идек. Шулаймы?
Ләкин санап карагыз, бүген ничә сәгать без шунда карап утырабыз. Шуңа күрә күпләребез Instagram белән уянабыз. Элек хатын белән уянсак, хатыным ничек хәлләр, хәерле иртә дисәк, хәзер без беренче Instagram, WhatsApp-ны ачып карыйбыз, нәрсә яздылар микән, нәрсә. Instagram белән теш чистартабыз, Instagram белән эшкә барабыз. Әгәр дә як-ягызга карап карагыз әле, пробкада утырганда, алар берсе дә юлга карамый. Алар бөтенесе телефонда утыра. Bir көнне карап бардым, каршыма 3-4 машина хади такташта чырады, бөтенесе алга карап бармыйлар Instagram. Алар анда киткәннәр, алар юк анда. Элек җәмәгать сахабалар әйтә торган булганнар: "Ас-салату минал ахира, фа иза дахалта фиха, харajta минад дөнья" дип әйтә торган. Намаз ул ахиратның бер кисәге, намазга кирсәң, син дөньяда юк дип әйтә торган булганнар. Шуңа күрә сахаба намаз укыса, әйткәннәр: "А, юк, бу дөньяда түгел әле. Хәзер сәламен биреп кайтсын инде." Ә без бүген виртуаль дөньяда. Син балаңа улым дип әйтеп кара әле. Ул сине ишетми. Аның хушуклык, ул киткән, ул тегендә каядыр йөри. Тиздән безгә бәлки бу әйберләр берсе дә кирәк булмас. Чөнки без тегендә китәчәкбез бөтенләй. Алла сакласын. Шуңа күрә җәмәгать бүген күп изгелекләр кылдыңмы, кылмадыңмы, бөтен әйберне куябыз. Бөтен әйберне күрсәтәбез. Бөтен нәрсә белән мактанабыз. Әле әйтә башласаң, мин бит үрнәк күрсәтәм дибез. Менә монда бик сак булырга кирәк. Кемгәдер үрнәк күрсәтәм дип, рияга кирип, үзең кыямәт көнендә нәрсә ярык тагарак янында басып кала күрмә. Шуңа күрә Раббым Аллаһ безгә ихласлык бирсен. Раббым Аллаһ күңелләребезне рия афәтләреннән, кеше күрсен, кеше мактасын дип гамәл кылулардан Раббым үзе сакласын, безгә разый булган җәннәтенә илтә торган гамәлләр бирсен.